За заботами, за делами пролетели, как быстрые птицы, годы. Все было на пути, а радости и печали, невзгоды и удачи. Но моя любимая жена, самая лучшая мама на свете, Гульфия Максутовна Кириллова, все это преодолела и достойно встречает сегодня свой 60-летний юбилей. Такими словами начинается письмо, пришедшее в нашу редакцию в адрес восхитительной юбилярши, проживающей в городе Чапаевск Самарской области. Пишут любящий вас муж Николай, сыновья Ренат и Денис, а также сноха Татьяна. Не грусти, дорогая, по поводу того, что стала старше. Ведь женщина – это бутон розы, который раскрывается очень медленно, чтобы показать всем свою истинную красоту. А настоящая сила женщины в мудрости, которая приходит лишь с годами. Так что ты просто сделала еще один шаг на пути к совершенству. Красивая женщина заслуживает внимания и ласки, заботы и нежности каждый день. Умная женщина ждет понимания и отзывчивости. Чувственная хочет любви и спокойствия души. Ты моя женщина, ты единственная, в ком сочетается столько ипостасей, и я хочу дарить тебе все это не только в праздник, а постоянно. Хочу подарить тебе сегодня большой букет комплиментов. Я восхищаюсь твоим острым умом, преклоняюсь перед твоей необычной красотой, радуюсь твоему прекрасному характеру, люблю твои искрометные шутки и не представляю своей жизни без твоей заботы. Роднее тебя у меня нет никого в целом свете, и в этот день, когда ты празднуешь юбилей, я хочу обнять тебя, подарить тебе 1000 поцелуев и еще раз сказать, немного смущаясь, потому что я не мастер складывать долгие речи, сказать, как сильно я люблю тебя. Просто люблю. И вкладываю в эти слова все свое сердце, принадлежащее навечно тебе одной. Среди сотни разных наград я бы выбрал тебя, жена. Быть женатым на тебе рад, ты на счастье мне Богом дана. Делим все мы с тобой на двоих, и печали, и счастье, и быт. Мне с тобою не надо других, лишь к тебе мое сердце лежит. Ангел мой, в светлый твой юбилей я хочу пару слов лишь сказать. Ни о чем, никогда не жалей, ты прекрасна в свои 60. Милая мамочка, тебе сегодня 60 лет. Великая дата, достойная огромного уважения. Все эти годы ты была рядом с нами и помогала в трудные минуты таким образом, что мы всегда чувствовали себя окрыленными и счастливыми, а не маленькими беспомощными детьми. За это мы безмерно тебя ценим. Твоя любовь грела нас в самые сложные моменты нашей жизни, потому что мы всегда знали, что нас любит родной человек, даже если вокруг перевернулся весь привычный мир. Мамочка, мы знаем, ты очень не хочешь стареть. Ты по-прежнему жизнерадостна, весела и красива. Мамуля, старость не коснулась твоих прекрасных глаз. Это не ты, а она тебя боится. Мы очень любим тебя и желаем тебе огромного здоровья, чтобы ты прожила еще много-много лет. Любимая свекровь, просто мама. Твое любящее сердце – это источник нежности, тепла и добра. В твои 60 лет хочу поздравить тебя и пожелать гору оптимизма, бодрости духа и неиссякаемого прилива сил. Хочу, чтобы ты всегда оставалась такой же жизнерадостной, веселой и озорной. Пусть никакие передряги не смогут сломить тебя. Пусть счастье будет бесконечным. Пусть никакие разочарования тебя не огорчают, а глаза всегда горят огнем жизни и счастья. Бывает трудно выразить словами все то, о чем мы думаем порой. И в юбилей нашей любимой мамы мы просто шлем тебе земной поклон. Пусть 60 исполнилось сегодня, но для нас всегда ты молода. Хотим, чтобы от невзгод была свободна, здоровья, счастья, бодрости, добра. Уважаемая Гульфия Максутовна, мы присоединяемся ко всем теплым пожеланиям и шлем в подарок прекрасную песню «Будьте счастливы».
Сагынып сөйлесе дә җырларда җырлыйсы гына кала балачак һәм яшьлек еллары турында. Әкренләп инде гаиләдә иң кечкенәбез булып туган сеңелебез дә гомернең көзенең баскычына менде. Бүген яраткан сеңелебез Гөлфия Максут кызы Кирилловага 60 яшь тула. Әлеге онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Осинники шәһәреннән абыйсы Мәүлет, Сызрань шәһәреннән апасы Хәмдия балалары белән, Урта Терешка авылыннан абыйсы Камил гаиләсе белән, Новоспасск эшчеләр поселогыннан абыйсы Шамил гаиләсе белән, Ульяновск шәһәреннән племянницасы Розалия гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен йолдылар. Гомер агышы шул кадәр тиз икәнен сеңлебез һәм сөекле апабызның юбилеена килгәндә тагы да ныграк аңладык без. Барыбыз өчен дә син бик ягымлы һәм кадерле. Шөкер Алла, бу якты дөньяда синдәй якын кардәшебез бар дип, көннәр узган саен тик шатланып кына гомер итәбез. Гөлфиябез бик акыллы, җилләргә бирешмичә, куйган максатларына ирешеп килүе аның һәр вакыт безне сыкландырып тора. Армый атлаган ат диясе килә аның хакында. Балаларын да алар нәкъ шушы сыйфатларга ия булган кешеләр итеп тәрбияләделәр. Кайчан гына килмә, ул сине ягымлы йөзе, җылы сүзе, сый тулы табыны белән каршы алып озатып яши. Тормыш иптәше белән Раббим парлы гомердә бала оныклар бәхетенә шатландырып яшәсәләр иде. 60 яшь ул, гомерләрнең көзгә уңышкан, иң тансык, иң куанычлы мәле генә әле. Алда алтын күзләре, аклыкка күмелгән кышлары бар. Алар да үз чиратында бәхет, шатлык, куанычлары белән килсен. Туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Синең йөзеңдәге бәхет шаткалары сүнмәсен. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы булсын. Киләчәктә дә пар канатың белән тигезлектә безне сөендереп, озак еллар бәхет шатлыкларга төренеп яшәсәгез иде. Син һәр вакыт кешеләргә ярдәмчел, ачык йөзле, кулыңнан килгәнчә ярдәм итәргә тырышасың. Алдагы көнеңдә дә Ходай сине сәламәтлектән аермасын. Безнең кадерле, сөйкемле, матур сеңелебез һәм апабыз булып кал. Якыныбызның бүген бәйрәме, бу бик матур туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп, теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык, калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур чакларың килде. Бел, кадерлем, сине без яратып хөрмәт итәбез. Бүген менә бәйрәмеңә таудай теләк илтәбез. Туганнарны туган итә белдең, хөрмәт иттең кеше, олысын. Сәламәтлек белән тыйып яшә гаилә учагыңның җылысын. Кыштай моңлы, чәчәктәй саф, болындай киң күңелең. Фәрештәләр саклап йөртсен, озын булсын гомерең. Сәламәтлек, озын гомер язсын. Гөлкөләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын. Сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Хөрмәтле Гөлфия Максутовна, бар теләкләр чынга ашсын. Алдагы бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Min sening tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarta күңел, sening bilen жеңіл, tuğan bulğaş rahat yaşarga. Yarı yali, sin bar, yarı yali, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Яры яле, син бар, яры яле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәk, йөрәгәрне белмим нишләргә.
Seni minim teragim, mini senin teragin. Yaşasak da türlü tübekte, gül şeşegin kıya, jimirle kıya. Tuğan yaşı harşa yürekte. Yar yele sin bar, yar yele min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak güreşmesek, haller bölüşmesek. Yüreğerini bilmeyim nişlerge. Yar yele min bar nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak güreşmesek, haller bölüşmesek. Yüreğerini bilmeyim işlerge. Yar yele sin bar, yar yele min bar nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak güreşmesek, haller bölüşmesek. Yüreğerini bilmeyim işlerge. Uzak güreşmesek, haller bölüşmesek. Yüreğerini bilmeyim işlerge. Айрым кытлау сәләмен сезнең хөрмәткә Гөлфия Максутовна бүген апагыз Камилә, тормыш иптәше Айса, балалары Римма гаиләсе белән, уллары Рафаэль да җиткерергә ашыгалар. Иртә белән таңнар ата, кичләрен кояш баеп, офыкта югала да, янәдән бер көн үтте диеп уйланабыз. Шул чак ул бер көн безгә яшь исте. Бүген дә менә таң калып уйга баттым. Шагыр килгән Давыдовлар гаиләсендә бер артлы балалар туып, мәрхүмә әти-әнине бәхетле иттек. Каяра үсеп җиткәнбездер. Иң кечкенәсе булып туган яраткан сеңелем дә 60 яшенә иреште. Ә бит минем һаман да күз алдымда синең иң дәртле, иң шук һәм шаян булган бала чагың. Урта мәктәпне тәмамлап, фармацевт һөнәрен үзләштерергә ул Ульяновск шәһәренә чыгып китте. Сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, ул бүген дә шушы тармакта намуслы килеш хезмәт итә. Гомер юлында киявебез, сөйгән яры Николайны очратып, матур гаиләләрен кордылар. Самара өлкәсе Чапаевск шәһәрендә матур гомер кичерәләр. Йөрәклектән бераз күңел ымсыса да, без беләбез, туганлыкның көчен бернинди аралар да азайта алмас. Мәхәббәт тулы уяларында алар 2 батыр улларын тәрбияләп үстерделәр. Үзләрен кабатлаган балалары да бик акыллы булдылар. Инде Алланың рәхмәте белән сеңелебез кайнана булырга да өлгерде. Кызлары сыман кадерле булган килене Таняга шын әни, дус булып яшәп килә. Сыкланып туя алмыйбыз без аның холкына. Сүзләр белән генә дә әйтеп бетергесез аның ни кадәр туган җанлы булуын. Әллә иң кечкенәсе булып тугангамы, ул бар мәрхәмәт тулы сыйфатларны үзенә җыйган. Аның кунакчыллыгына да ис китәрлек. Тәмле ашлар пешереп, уңган куллы хуҗабикә ачык йөз, киң күңел белән безне каршылый. Һәр бәйрәмдә яңадан яңа төрле тортлар үзе пешерә. Телен йотарлык яңа төрле ашлар уйлап чыгара. Бер бәйрәмне дә ул котламыйча үтми. Үз кулы белән ясаган бүләкләрне вакыты узган туган көннәргә дә җиткерә. Беребезне дә онытмый. Яраткан, сөекле, кадерле сеңелем һәм апабыз. Бүген без сиңа ихластан, таза, исәнлеккә төренгән, бәхет эшенә күмелгән гомер телибез. Раббым, киләчәктә дә гаиләңдә тынычлык, эшеңдә уңышлар сине көтсен. Каршыңда бер нинди киртәләр очрамыйча, булган хыял максатларың барып ирешергә язсын. Бер карыннан сеңелем туып үстек. Тик син миннән бик әз сыңрак. Берәнкәйнең сөтен имеп үстек.
тик мин синнән бик әз йылгыррак. Әнкәемә рәхмәт апа бирде, миңа сеңел бирде бер елак. Бәләкәйдән сине карап йөрттем, әле дә мин сиңа күз колак. Шат-шот килеш сугышкан чакларның көлкеләре җитә бүгенгә. Безнең арттан тыпырдашып үскән сабый чаклар килә күңелгә. Холык, кыяфәтләр аерылса да, тамырларда бер үк кан ага. Минем күңел сине сагынганда синең йөрәк апам дип кага. Рәхмәт сиңа, ни булса да мине үзең кебек якын күргәнгә. Әнкәемә рәхмәт сиңа апа, миңа шундый сеңел биргәнгә. Рәхмәт сеңлем, бу дөньяга туган өчен, ата-анага михрибанлы бала булган өчен, балаларны бала итеп, туганнарны туган итеп күргән өчен. Рәхмәт сиңа, яши белеп яшәгәнең өчен, кайгы-хәсрәт, авырлыкны җиңә алган өчен, кирәк чакта гафу итә белгән өчен, авыр чакта ярдәм кулы сузган өчен. Рәхмәт сеңлем, әни кебек булган өчен, аның кебек чын йөрәктән яратканың өчен, колаш җәеп, якын итеп каршы алган өчен, туганнарга үрнәк була белгән өчен. Киләчәктә якты тормыш, сәламәтлек, бул бәхетле, озак яшә зинһар өчен. Хөрмәтле Гөлфия Максутовна, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күңелләрем тулган чакта күңел биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Синең сүзләр һәм теләкләр гел яктылыкка илтә. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Якын дуслар бердәмлеге күчерә ул тауларны.